Hayırlı gün barыбызга да достlar. Үйдә утырганда һәр мизгелне файдага уздырырга кирәк. Менә мин үземнең китапханәгәмдәге булган берничә китапларны яңадан укып чыгарга булдым. Алар режиссер өчен һәм артистлар өчен бик кирәкле авторлар. Шуларның берничәсен таныштырып узам. Анатолий Эфрос «Репетиция Любовь моя» шәп язган ул аны. Менә без хәзер режиссерлар, артистлар сәхнәне шулкадәр сагынабыз. Менә бу сагынуны шушы китаплар аша мин үзем өчен тулыландырам һәм рәхәтләнеп бу китапларны яңадан укып чыктым. Всеволод Меркольдның 4 томлык әсәрләрен. Әлбәттә, мин 2 театр институтын бетергән режиссер. Әлеге авторны тагын яңадан ләззәтләнеп укып чыктым. Ул шулкадәр режиссерга кирәкле монда мәгълүмат, шулкадәр шәп теориялар ята. Шуңа күрә уку үзе бер ләззәт. Константин Сергеевич Станиславский. Аның 7 томлык әсәре бар. Һәм менә мин бер томында үземә гаҗәеп бер мәгълүмат ачтым. Без татарлар менә беләбез, өчпочмак ризыгын татарлар уйлап тапкан дип. Ләкин бу алай түгел икән. Хәзер мин моны сезгә исбат итәм. Менә шушы Станиславский аркылы. Константин Сергеевич театр сәнгатен өчпочмакка тиңләгән. Ягъни өчпочмакның бер почмагында автор, ягъни драматург булган, өчпочмакның икенче почмагында артистлар һәм өчпочмакның өченче почмагында тамашачылар. Менә шушы өчпочмак яшәгәндә театр сәнгате гомер булачак. Театр сәнгате мәңге яшәячәк дигән шундый теория калдырган Константин Сергеевич Станиславский. Хөрмәтле дуслар, әлбәттә, бу шир, вирус үзебезнең арадан юкка чыгар. Мин моңа ышанам һәм мин сезне барыгызны да үзебезнең театрда көтеп калам. Очрашканга кадәр.